Күннің хайырлы сағатында. Сәлем достлар, сіз Татарстанның төп җиде яңалыгын карыйсыз. Башлап карыйк. Душанбе республиканы коррупцион скандал дер селкетте. Әйе, зурлап скандал дип әйтәбез, чөнки чагыштырма чатыныш республикада 60 мең сумлык ришвәт тә шамадан тыш хәл булып тоела. Орышада җирле экзаменацион комиссия башлыгы майор Ниязбариев тәүбә кешеләргә йөртүчеләр таныклыгы рәсмиләштерүдә ярдәм иткән. Аның белән бергә тагын 3 подельниктан да тоткарлаганнар. Банда башлыгын кулга алалар, калганнары үй арестында. Орышада ниһаять йөртүчеләр регулировщик сигналларын өйрәнер дип ышанасы килә. Леонид Слуцкий Ургантның шоуында кунак булды. Төрле сорауларга җавап биргәннән соң аңа тагын бер сорау бирелде. Интернетта кемнең язмасын беренче чиратта укыр идегез? Минихановныкымы, әллә Лопыреваныкымы? Леонид бераз уйланып торганнан соң Лопыреваны сайлады. Моңа исә шунда үз аккаунтында президент фикерен белдерде. Үзеннән көлә белү өчен лайк. Сишәмбедә Татарстанның Ички эшләр министрлыгының Татарстан президенты катнашындагы коллегиясе узды. Әгәр дә кем моның ни икәнен белми икән, аңлатабыз. Бу чарада министрлар җыелышып, ел дәвамында башкарылган эшләр өчен җавап тота һәм киләчәккә планнар кура. Ә монда галәмә. Ички эшләр министрлыгы республикада оешкан җинаятьчелек чаткылары күренүен ачыклаганнарын белдерде. Әмма Артем Хохорин тынычландырырга ашыкты. Ничек барлыкка килсәләр, шулай тиз арада юкка да чыгарлар. Татарстанның көч структуралары нәтиҗәләре белән башкаларны да шаккаттыра диде ул. Сүзгә йомгакны президент ясады. 90нчы еллар әйләнеп кайтуына юл куймаска кирәк. Шәршәмбедә бер юлы ике яңалык безнең Россиядә яшәүебезне искә төшерергә мәҗбүр итте. Беренчесе, Роскомнадзор ProtonMail белән SmartMail-ны блокка кертте. Моның сәбәбен гади генә аңлаттылар. Имеш, мина куелуы турындагы хәбәрләр шушы сервислар аша җибәрелеп торган. Алайса аңлатыгыз әле безгә. WhatsApp әлегә кадәр ник эшлисең ул? Анда бит әнә коронавирустан да кир сабыры белән дәваланырга киңәш итәләр. Һәм икенче яңалык, яңа элемтә министры кулланучыларның мәгълүматларына суд карарыннан башка гына да үтеп керергә мөмкинлек бирүләрен сорады. Чыннан да, өстәмә акчалар һәм вакыт таләп итә торган әлеге өстәмә киртә нигә кирәк әйме? Шәршәмбе көне бит әле Татарстан буенча уртача хезмәт хакы күләмен дә игълан иттеләр. Менә сиңа гадәти бер татарстанлының аена уртача ничә сум алганы кызыклымы? Ул суммага iPhone алып буламы? Юк. Алайса кызык түгел, икенче яңалыкка күч. Казан ЮХИДИ идарәсенең ике хезмәткәре ике пәрдәле кызыклы гына күренешнең геройлары булды. Дөрес, алар әлеге хәлдә ЮХИДИ хезмәткәрләре дә түгел кебек. Һәм гомумән берәү дә гаепле түгел, алар шаярган гына. Кыскасы, бер полиция хезмәткәре икенчесен эротик бию белән кытламакчы булган. Әмма моны үзе түгел, стриптизершаны форма киертеп биеткән. Әлеге видео тиешле кешеләргә кадәр барып җитүгә кыз кешенең гафу үтенергә мәҗбүр иткәннәр. Ярый әле видеода фотоларда, фамилияләрдә куелмаган. Я извиняюсь перед всеми сотрудниками. И почему мы выбрали именно этот образ? Потому что этот образ, он символизировал зеленый свет в жизни. Ой-ой, иптәш офицерлар, гаепне хатын-кыз өстенә аударып калдыргансыз бит. Бит сез үзегез җавап тотарга тиеш идегез. Пәнҗешәмбе көне булган яңалык коронавирус һәм Елена Малышева дигән сүзләр белән бәйле. Яңа ширне Малышева тапшыруында ничек күрсәтеп аңлатырлар икән дип уйлыйсызмы? Тынычланыгыз, бу ике төрле яңалык. Татарстанда коронавирус белән көрәшү өчен махсус штаб булдыралар. Малышева Казанда Возрождение дип аталучы ойныткыч табылган. Һәм Татарстанның исерекләре бик тыныч һәм мөлаем егетләр булуын ачыклаган. Кто считает, что это норма? Гүзәл, сиңа куркынычмы? Юк. Мин дә курыкмыйм. Ә менә Байкал арты һәм төмәндәгеләрне курку баскан. Әлеге өлкәләрдә Россиядә беренче коронавирус йоктыручылар ачыкланган. Алар Кытай кешеләре булып чыккан. Куркытма инде халыкны. Ширләүчеләр авыр хәлдә түгел, алар белән аралашучылар да юк. Әмма шулай да сакланыгыз. Кулларыгызны сабын белән юып йөрегез. Кытай азык-төлекләрен дә азрак ашагыз. Соңгысы шаяру иде. Гүзәл, коронавирустан сакланам дип кулларын юган арада мин сезгә тагын бер яңалык җиткерәм. Татарстанда иң мөһиме эстрада. Патшалыкта сугыш игълан ителде. Тәхетләр сугышы. Ландыш Нигъмәтҗанова башта интернетта, җомга көнне матбугат конференциясендә сөйләде. Барс медиа начар, кешеләрне куллыкта тоталар. Хуҗалар тәхетне бүлешә, бер хуҗаның кызы сөяркәсе янына качмакчы. Аннан соң бу сүзләр өстенә башка артистлар фикере дә өелә башлады. Көндә артистлар Барс медиадагы әшәкәлекне сөйләп, видео яздыра.
Безнең яраткан Фирдус Симаев та читтә калмаган. Фирдус сүзләренә караганда элегрәк яхшырак булган, Ширамәдә яшьлерәк булган, кояшы да яктырак яктырткан, һавасы да саф булган, барысы медиа хуҗалары гаделрәк булган имеш. Хәзер нәрсә? Медиа киңлектә ыгызыгы, артистлар бу хәлләрдә тагын ничек кенә хайп тоту турында уйлана. Әбиләр мәдәният йортларында концертлар бетәр инде дип борчыла икән. Бер дә мондый хәлнең булганы юк иде әле, әмма Путин Казанны мактады дип әйт инде тагын. әйе, Борно Мәскәү төбәгендәге җирле үзидарә үсеше советы утырышында булды. Ил лидеры Казанның республика, җирле хакимият һәм федераль үзәк ярдәме белән яхшы якка үзгәрүен әйтте. Нәрсә, дөрес түгелмени? Традицияга тугры калып, узган атнаны тасвирлаучы видеоны карап үтик әле. Как мы не любим школу. Понедельник, день тяжелый. Получил 2. Дуслар, узган атнаның төп җиде яңалыгы шушылар иде. Киләсе атна нинди яңалыклар алып киләчәген чираттагы чыгарылышта белербез.